Bu yolu оқушылар белән очрашуга Татарстан Республикасының халык язучысы Рабит Батулла һәм Башкортстан Республикасының атказанган Татарстан Республикасының халык артисты җырчы Рөстәм Маликов килде. Килүләренең максатын алар мөселманнар белән очрашу һәм аралашу дип билгеләп үттеләр. Bir кашанда мин нәрсә сөйләсәмне белмим сәхнәгә чыкканда. Мин балаларның күзенә карыйм, аларның сораулары булган чиракта җавап бирәм. Шундан соң китә, аралаш китә. Әзерләнеп, мин шул турыда сөйлим әле дигән әйбер юк, чөнки мин гомер буена укытучы булып эшләгән кеше, тимәним дә укытучы бөтен нәрсәгә әзер булырга тиеш. Һәм балаларның кызыксыну күзләре әйтә аның нәрсә турыда сөйләсен. Дөрес, концертлар карыйсыз, бу бакчалар түлисез. Әмма ләкин аларның һәммәсе дә мин 100% дип әйтә алам, курыкмыйча авыз ачып кына тору, кашандыр язылган язмага авызны туры китереп тору. Ул инде әзрәк кенә теге менә сугыштан соң калган консервы банкаларына ашап тора. Очрашу мәктәп укучысы Гүзәл Заманова башкаруындагы иң матур тел ул минем туган телем дип исемләнгән җыр белән башланып китте. Укучылар кунакларны сәламләп, шундай мәртәбәле кунаклар килүе белән горурлануларын белдерделәр. Роберт Батулла мәктәп музеена үзе турында язылган китапны бүләк итте. Рөстәм Маликов кубыз, курай, үз тавышы ярдәмендә Илкәем җырына композиция күрсәтте. Әлеге композиция барлык катнашучыларда зур соклану тудырды. Очрашу сорау-җавап формасында барды. Теләгән һәркем кунакларга үзләрен кызыксындырган сорауларны бирделәр. Язучы һәм җырчы тормышыннан кызыклы һәм истәлекле вакыйгалар белән таныштылар. Бу очрашу бик тә күңелле һәм бик тә кызык булды. Һәм инде монда килгән барлык укучылар да, барлык анда укытучылар да һәм кунаклар да бу очрашудан бары тик яхшы фикерләр һәм яхшы тәэсирдә генә калгандыр дип уйлыйм. Рабит Батулла белән Рөстәм Маликов белән очрашу миңа бик нык ошады. Аларның фикерле булулары, туры сүзле булулары, бары тик якты, матур уйларына калдыра. Һәм күңелемдә бу очрашу әле мәңгегә уелып калыр дип ышанып калам. 2 сәгатькә якын дәвам иткән очрашу бер тында узган сыман булды. Халык язучысы Рабит Батулланың кызыклы да, гыйбрәтле дә чыгышы укучыларда зур кызыксыну уятты. Җырчы Муса Маликовның халык җырларын башкаруы, төрле уен коралларында уйнавы барлык катнашучыларны таң калдырды. Очрашу кич белән район мәдәният йортында дәвам итте. Фәрдә Гантинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.